Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм матбугат.ру порталы тарафыннан блогер татар бәйгесе игълан ителгән иде. Мәгълүм булганча, нәтиҗә халыкара туган тел көнендә чыгарылды, шушы көннәрдә җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы үткәрелде. Аны хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда күреп кайтты. Заман таләбе буларак көндәлек тормышыбызга яңадан-яңа аралашу чаралары үтеп керә. Блогерлык барлыкка килүдә нәкъ шул шаукымның бер юнәлеше. Мин сыер саучы булып эшлим. 29 ел инде фирмада. Һәм минем блогымда сыер саучының эше, хезмәте, көн күреше. Хәзер минем бүген көндә 51 меңнән артык подписчигым бар. Әле кайчан гына татар телендә аз-маз сукалаган социаль челтәрләр хәзер ана телебездә шактый ук шома сөйли. Татар телен үстерүдә без зур өлеш кертәбез дип саныйм мин. Чөнки менә кемнәрнеңдер гаепләп тору, татар теле бетә, югала дип без үзебездән башларга тиешбез. Татар телен үстерү стратегиясе дип әйтәбез икән. Шушындый заманча алымны да файдаланырга кирәк. Телебезнең киләчәк язмышы мәсьәләсендә бу чыганакны, бу искиткеч зур аудиторияны без игътибарсыз калдыра алмыйдык. Һәм без аны үзебезнең менә тел язмышы файдасына җигәргә дигән шундый бурыч алдык үстебезгә. Бу юлы бәйгедә өстенлек махсус үз һөнәренә мәдхия укучыларга бирелде. Чөнки һәрбер кешенең үзенең нир һөнәре бар. Безнең күпмедер вакытыбыз эштә уза. Шуңа күрә кемнәр блог алып бара, шулар катнаша. Кемнәр алып бармый, үзенең һөнәрләрен интернетка чыгара башласыннар иде дигән тәргиш белән дә башланды инде бу эш. Бәйгенең шартлары буенча жюри 10 җиңүчене сайлады. Шунысы да мөһим, сайлап алу мөмкинлеге булды. Иң беренче чиратта менә бу бәйгене оештырганнар өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки чыннан да әле менә шушы көнгә хәтле татар блогерлары өчен уздырылган шундый киң масштабтагы бәйгеләрнең булганы юк иде. Шуңа күрә бу бәйге бик зур игътибарга лаек дип уйлыйм. Масштаблары буенча миңа бик ошады. Җиңүчеләр унау гына, менә шунсы гына әзрәк күңелне тырный. Җиңүчеләр киләчәктә күбрәк булса әйбәтрәк булыр иде. Дөресен әйткәндә инде минем башта кызым бар инде, ул әйтте инде, "Әйдә тим куялы бер җырыңа" дип инде. Мен әйтәм, "Болай да мен кеше куркытырга болай ни беләм, әйтәм, Инстаграмда кеше куркытырга" дип. Шулай батырчылык итмәде минем башта. Аннан соң инде теге ул настаивать иткәч инде, әйдә тим дигәч, ярам әйтәм, менә аныклар тусын, кияүгә чыгырсың да аныклар туыр. Аннан соң куярмын дигәч, аныкларда туды, кияүгә дә чыкты, куярга туры килде инде. Шулай дип куя башлаган, шулай дип баш китте инде, аннан соң инде теге гармон белән куя башладым бит инде, гармон инде теге сынап онытылып бара авыл җирләрендә, гармон. Без яшьтә, без бәләкәй вакытта урам тутырып гармоннарда уйнап йөриләр абыйлар. Хәзер гармон юк. Шуңа инде тәзме күпме яшьләрдә тартылсын, җырлар онытылмасын дип инде үзем өчен дә бәлки тыңлаучылар да булыр дип шулай дип куелган әйбер инде ул, шулай башланган әйбер. Татарчалаштырып әйткәндә, блогер ул һәркем укый һәм карый ала торган ачык көндәлек. Бәлки шушы бәйге тәэсирендә яңа көндәлекләр ачылыр. Чөнки оештыручылар блогер татар бәйгесенең икенчесен тәкъдим итәргә җыена. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.